Суық аяққа бәрі, субханалла. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kur'an şükür tura. Ha? Zere yaman nite şu. Başlayık Allah'ın yardımı bilen. Bugün inşallah bir neçe hadis qarab keterbiz Allah'ın yardımı bilen, yemmi? Türlü temaga. Bulgandır, iştiladır, yemmi? Hakkında da söyleşmeseler. Abu Qatada bin Rabi' radıyallahu anhu silim. Resulullah aleyhissalatu vesselam aytdi. Ул китәрә Аллаһ Раббыбызның сүзләрен, хадис кудси. Аллаһ Раббыбыз аңа әйтте: "Эй Мөхәммәд, Аллаһ диде, синең өммәтең өчен 5 намазны фарыз кылды" диде. Мин ди фарыз кылдым синең өммәтеңә ди. Һәм үз-үзем белән ахд кылдым. Ахд булган ди ул нәрсә? Договор, сулух, үз-үзем белән сулух төзедем дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Кимдә ким ул сулух шундый, кимдә ким вакытында намаз укый, мин аны җәннәткә кертәчәкмен ди. Аңлашыламы? Кем диде? Аллаһ Раббыбыз вакытында намаз укый, монда вакыты турында Аллаһ Раббыбыз айырып әйтә, шулай бит. Вакытында намаз укый, мин аны җәннәткә кертәм ди. Кем намазны үтәми ди, ул вакытта минем ди, Аллаһ Раббыбыз әйтә, аңа карата бер нинди вәгъдәм юк ди. Намазны үтәмәгәннәргә Аллаһ Раббыбыз аларга бер нәрсә дә вәгъдә итми, шулай бит. Аларга бер нинди гарантия юк, шулай бит. Гарантия бар кемгә генә? Намазлы кешегә, шулай бит. Кем 5 вакыт намазны төгәл итеп укый, аңа гарантия бар. Чөнки намаз ул кешенең Аллаһка, Раббысына тугрылыгын күрсәтә, шулай бит. Кеше әгәр дә гомере буена яшәп, намазны үти икән, кыла икән, хәтта аның намазы кыек-мыек булса да, шулай бит. Гөнаһлары күп булса да, барыбер дә нәрсә, Аллаһ Раббыбыз өчен ул кеше бик якын була. Бик якын кулы була, хәтта гөнаһлы булса да, шулай бит. Шуңа күрә намаз ул, без аны һәр вакыт әйтәбез, бик мөһим гыйбадәт, шулай бит. Кемдер, беләсезме, безнең татар арасында да шулай була, кайчакта кемдер намазны үтәмичә, нидидер әбиләргә, нидидер анда бабайларга барып аена 1-2 тапкыр 100 сум садака бирәләр, яки этләр, мәчеләр ашаталар, һәм әйтәләр, мине Раббым шуның өчен җәннәткә кертер әле диләр, шулай бит. Yani namazını үтәмичә
Телиләр ниндидер бөтенләй өсләрендә фарыз булмаган гамәлләр белән җәннәткә керергә, шулай бит. Аллаһ Раббыбыз кабул итсен ул гамәлләрендә, шулай бит. Ләкин бар приоритет дигән нәрсә, шулай бит. Иман иткәннән соң икенче гамәл нинди? Намаз. Шуңа намазсыз нәрсәгәдер анда өмет итү юк. Аллаһ Раббыбыз үзе әйтте, намазы булмаган кешеләргә, намазды үтәмәгән кешеләргә нәрсә? Аларның хәлләре нинди? Аларга бер нинди гарантия, бер нәрсә юк диде. Бирмәдем диде. Ул үзе әйтә, аны турында иншалла. Ләкин икенче ягыда бар, намазны 5 вакыт намазны үтәп тә кеше инде үзен җәннәт әһле итеп хис итәргә тиеш түгел, шулай бит. Бу ялгышлык булачак әлбәттә. Бар андый ялгышлык, хата. Җан кеше әйтә, мин әле кайбер кешеләр әле аны турында кычкырып та йөриләр, шулай, мин 5 вакыт намаз укыйм. Ул матур түгел. Укыйсың икән, шулай бит син аны бит кеше өчен үтәмисең, шулай бит. Багышлыйсың ул гамәлне кемгә? Раббыңа, Аллаһка. Кешеләр күрсен дип эшләмисең. Кешеләр күрсен дип эшләсәң, ул Аллаһ Раббыбыз андый гамәлне эшли, кабул итми, шулай бит. Аллаһ сакласын. Һәм башка хадистә Расулыбыз алейһиссәлам әйтә: "Ман алима анна салата хаккун ваҗибун дахалал җаннah." Кем диде намазның хак икәнен таный диде, белә, аңлый, ул ди җәннәткә керәчәк дип әйтә. Шарт нинди? Кем намазның кирәклеген эшли, аңлый, төшенә. Менә беләсез, бөтен хикмәт тә шундадыр. Менә безнең күпчелек кешеләр, кардәшләребез аңламыйлар. Шулай бит. Кешеләр уйлыйлар. Ничек дип әйтим? Мәсәлән, берәр мәҗлескә чакыралар, безне чакыралар, әйтәләр: "Менә хәзрәт кил, әйдә, анда мәҗлескә туганнарны җыям. Әйме, син әйдә, вәгазь сөйлә, анда намаз турында йып бер, анда кирәкле әйберләр турында." Киләсең, сөйлисең, аңлатасың, үзеңнән кирәген үтисең, аңлатасың җиңел телдә. Ләкин, шулай бит, аны кабул итү, аңлау һәрбер кешенең шәхси үзеннән тора. Менә әгәр дә кеше намазның үзе өчен кирәклеген аңламаса, ул аны укымый, шулай бит. Ул аны шундый дәрәҗәдә белә. Әйе, Аллаһ һәрбер мөселманга, мәсәлән, кушты намаз үтәүне. Мин мөселман икәнмен, татар халкыннан мәсәлән тудым икән, мин мөселман буларак намаз укырга тиешле дип белә аны. Ләкин үзе өчен менә укырга кирәклеген, ягъни үзе өчен ни өчен ул укырга тиеш икәнен ул аны аңламый еш кына, шулай бит. Ул аңлауны да кеше үзе, әйтәм бит, аңа ирешергә тиешле, шулай бит. Аңларга тиешле. Шулай вакытында сез дә нәкъ шулай бит. Шулаймы, юкмы? Сезне бит ирексезләмәделәр. Сез үзегез килдегез, бу нәрсә, бу сайлауны үзегез ясадыгыз. Шуңа проблема шунда, кеше аны аңламый. Ни өчен ул аңа кирәк? Ул белә. Татар халкының 90% белә, алар намаз укырга тиешле. Мөселман бит инде, мөселман кеше намаз үтәргә тиешле. Ләкин ни өчен кирәк ул? Шулай бит, ни өчен аңа ул кирәк? Менә шунсын кеше аңламый. Без аңлатабыз, укырга кирәк. Укымасаң менә җәза көтә сине, газап көтә. Аллаһ Раббыбыз ачулана. Шулай бит. Фәлән хәтле гүнах языла. Анда утта яначаксың дип сөйлибез, ләкин алар аны нишли? Аңлыйлар, ләкин төшенеп бетә алмыйлар. Шулай бит. Шуңа күрә намазның бер чын мәгънәдә тәмен татыган кеше аны нишләми, калдырмый, шулай бит. Аны калдырмый. Калдыралар, бар бит, ишетәсең теге. Фәлән кеше калдырган. Мәсәлән, бездә дә бар иде күпме кешеләр.
яшьләр арасында да бар иде кешеләр. Йөриләр, килеп укыйлар, намазга басалар. Ләкин кыска гына вакыт уза, аны бүтән күрмисең. Һәм бер кайдыр очратасың, ул намазын да ташлаган, ул калдырган, ул аны аңламаган да булган җәмәгать. Ул аны аңламаган. Ул йөргән, кешеләр нәрсә кылана, ул шуны кыланган. Кешеләр нәрсә эшли, шуны эшләгән ул. Ләкин аны аңламаган. Шуңа күрә иң мөһиме аны аңлау, төшенү. Менә кеше төшенсә, әйтәм бит, ул аңа ябышыр, ул аны яратыр, ул аны үтәр, шулай бит. Шуңа күрә Расулыбыз алейхиссалату вассалам әйткәнчә, аңлау кирәк, иң мөһиме шунда. Менә шулай да ишетергә була, кайбер кешеләр сабый чактан, менә мөселман илләрендә туалар балалар, әйме, гомер буе әти-әниләре белән намазда үткәрәләр. Ләкин аннан соң беракая чит илгә барып, институтка, университетка керәләр, беракая Европага, Америкага, кайдан монда, Россиягамы, Украинагамы. Укырга кергәч, алар бузык тормыш алып бара башлыйлар. Әти-әниләре белән яшәгән вакытта әтиләре каты тора, әтиләре нишли, үзләрен ирексезләп мында мәчеткә алып бара, шулай бит, алар шушы мөхиттә яшәп үтиләр, алар аны кирәк дип үтиләр теге, шулай бит. Алар өчен ул кайбер өлеше өчен традиция кебек, аңлыйсызмы? Традиция, менә шулай ук мәсәлән, кайбер әйберләр, кайбер мөселман җәмгыятьләрендә ул традиция хөкемендә бара. Алар аны үтиләр, чөнки шулай каралган. Шул яулык булырга мөмкин. Шулай йөриләр. Яулык кияләр, чөнки ул әбиләре йөрткән, ниләре йөрткән, шулай бит. Шуңа күрә алар андый балалар, яшүсмерләр башка җәмгыятькә барып эләккәч, кайда намаз юк. Шулай бит, кайда намаз укымыйлар. Алар нишли? Аларга ул тормыш кызык була, шулай бит. Һәм алар Аллах куәтләсен иманнарын аларның, шулай бит. Алар намазларын да калдыра алалар, бузык юлга да баса алалар, шулай бит. Ул теге без монда гарәпләрне изгеләштерергә яратабыз, шулай бит. О, гарәпләр. Шулай гарәпләр, теге изге кешеләр кебек. Анда барасың, мәсәлән, гарәпиләрдә төрлесе бар. Алар да кеше. Алар да кеше, алар да сынала, әле сыналмый дип уйлыйсызмы? Алар да сынала, без дә сыналабыз, шулай бит. Әле кайбер гарәпләр әле безгә карап әйтә ала, у, сезнең халыкта сез безгә караганда ныграк тырышасыз дип, шулай бит. Әлбәттә, инде бөтенесе өчен дә әйтеп булмый анда алай дип. Аларга җиңелрәк бит барыбер, шулай бит. Аларга җиңелрәк, ягъни аларда шик дип әйтим, мәчетләр күбрәк. Аларда барыбер дә кырып себереп гулагларга япмадылар вакытында, шулай бит. Дин өчен атмадылар. Дин ничектер, аларда да булганчык вакытлар булып алды. Төрле социализмнар белән анда коммунизм төземәкче булдылар, ширләп алдылар. Ләкин аның кадәрле түгел, шулай бит. Шуңа күрә менә ничек итеп балага без үзебезнең дә балаларга ничек менә аңлатырга дөрес итеп, шулай бит, намазны. Алар аны күреп үсә, алар әти-әни эшли бит, мин дә эшлим кебек кенә калмасын, шулай бит. Менә шулай итеп аңлатырга, шулай итеп өйрәтергә кирәк. Алар да аны гыйбадәт итеп, аны кабул итсеннәр. Чын күңелдән аны Аллаһка багышларга кирәк икәнен танысыннар, төшенсеннәр иде, белсеннәр. Менә шулай итеп аңлатырга, өйрәтергә кирәк, шулай бит. Асы бик мөһим. Чөнки бүгенге хәзерге дөньяда һәр нәрсәнең альтернативасы бар, шулай бит. Кешегә ирек бирелә менә. Мәсәлән, 100 ел элек тә
алсак 100 ел элек булган хәлләрне һәм аннан да алдан булган хәлләрне, кешеләр гомергә алар диндә иде. Кем ниндидер, кемнең нинди дине, шул шунда иде, шулай бит. Христианнар христианлыкта, мәсәлән, Европада алар христиан инде күбрәк, шулай бит. Я католиклар, я православныйлар. Азия яклары, шулай Восток, безнең Ближний Восток, анда инде мөселман илләре, шулай бит. Кешеләр гел, ягъни анда атеизм гомумән дигән әйбер юк иде. Кешеләр агачка да булса да табына иделәр гомергә, шулай бит. Ул хәзерге заманада шуны безне шулай итеп өйрәтәләр. Ул кинолар, сериаллар аша бара, китаплар аша бара. Безне нәрсәгә күндерәләр? Кеше ирекле дип, шулай бит. Теләсәң дин тота аласың, теләмәсәң тота алмыйсың, менә шулай дип. Шулай бит әйтәм. 100 ел элек андый фикерне аңламас иде кешеләр. Дөнья аңламас иде, әлбәттә. Хәзерге вакытта син ирекле дип әйтәләр. Теләсәң гаилә кор, теләмәсәң гаилә корма, теләсәң нинди телисең ориентациялы бул, шулай бит. Менә шуңа өйрәтәләр безнең балаларны да. Шуңа күрә дә бик мөһим нәрсә ул, менә шушы теге кинолар, мультикларны нәрсә каратмаска, шулай бит. Чөнки менә аннан алардан бара бик көчле пропаганда. Баш миенә сала баралар. Менә бүгенге көндә алар бик нәрсә көчле итеп кирәкмәгән нәрсәне баш миенә салалар мөселманнарга, шулай бит. Яңаша яшәргә өйрәтәләр. Менә ул күп кенә әйтик инде бөтенесендә дә дисәң инде гарәп илләрендә күренә ул. Бүгенге дөньяның мөселманнары өчен Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам мисалы сахабаларның радиллаһу анһум мисалы мисал түгел, авторитет түгел, нәрсә? Яңаша менә Европаша, Западтагы яшәүче менә шундый яшәү моделе аларга мөһимрәк, кызыграк, шулай бит. Шуңа күрә без бүген күрәбез инде. Яңалыкларда ишетәбез, фәлән корольнең бит ул гади генә анда нидә түгел, фәлән гарәп корольнең хатыны качкан шителгә, кызы качты, ни качты. Менә аларны анда тарта, беләсезме? Тарта. Чөнки менә ул харам, ул ләззәтлерәк, татлырак, шулай бит. Алар өчен кызганыч ки Расулыбызның алейхиссалату вассалам мисалы, сүннәте, аларның тормышы, шулай без бит аңа охшарга тиешле, шулай бит. Алар безнең өчен мисал булырга тиешле. Алар өчен ул мисал түгел. Ул алар өчен отсталость, прошлый век, шулай бит. Һәм алар кызыгалар менә шушы шителгә барып, анда үзләрен реализовать итәргә. Ул яшьләргә карасаң да, менә мөселманнарга карасаң да, безнең күп кенә кардәшләр бар. Диндә шулай йөри торган, намаз укый торган инде беренче ел гына түгел, әйме. Барыбер аларны да кайда тарта, менә шул якка таба тарта. Шул якка таба тарта, менә кызыгалар алар. Андый тормышка, анда бар, анда чөнки аларга рәхәт. Теге икенче яктан уйлап карасаң бит, без ничек дип әйтим, әгәр дә инде син мәсәлән кайдыр күчәсең икән инде, ул булсын шундый урын, кайда мәчетләр күп. Шулай бит, кая мөселман җәмгыяте бар, кая анда мәсәлән балар бер-берсенә ярдәм итә, булышалар, менә шундый җиргәрәк, шулай бит инде. Шуңа күрә менә шундый агым бар. Кызганыч ки бездә үзебездә, монда Татарстанда андый җәмгыятьне булдырырга ярамый, шулай бит. Чөнки мөселманнардан кызганыч ки Рәсәйдә куркалар, шулай бит мөселманнарның уйышуыннан. Ләкин бит мөселманнар уйышсалар, ул иң элек әлбәттә алар үзләре өчен яхшырак булыр иде, шулай бит. Менә мәсәлән карыйсың христианнарга, христианнарның аларның бар алар теге бер уйышма итеп уйышалар да, бер кая берән инде чит илгә барып, таулар арасына кирип качалар да, шунда община булып рәхәтләнеп яшәп яталар.
Менә ул Америкада андый модель бар элегелектән, шулай бит, анда бит теге протестантлар, ниләр анда күп бит, ниләр, җәмәгатьләр. Менә алар анда ул норма санала. Кеше җәмәгатьтә яши, алар үз дөньясы белән яши абсолют. Алар үз дөньясы белән яши. Үзләренең ниләре бар, законнары бар анда, алар анда бик күп төрле, мормоннар ниләр анда. Һәм әлбәттә без дә алай телибез, шулай бит. Менә мәсәлән, әйбәт булыр иде, әгәр дә мәсәлән ул ялгышмасам кайда, Казанда бармы ул? Шунда бер җир анда. Поселок манда, анда күпчелек мөселманнар тора, шулай бит. Күршең мөселман, бу якта карасаң күршең мөселман, кардәшең синең, бу яктан да кардәшең, теге яктан да кардәшең, шулай бит. Ишеп акырып исерек күршең юк, шулай бит. Бергәләшеп мәчет төзисең шунда. Бергәләшеп күршеләрең белән бүтән намазларга да йөрисең шунда, шулай бит. Балаларың шунда мәчеттә, шунда мәдрәсә төзисең, шунда мәдрәсәдә укый. Әйбәтме? Әйбәт, шулай бит. Бүтән проблеманы уртага салып шишәсең, шулай бит. Анда бит, менә яшиләр, менә Чаллы тирәсендә дә күпме поселоклар бар, шулай бит. Анда бит халык төрле. Һәм бөтенесе бер-берсенә шулай душман итеп карыйлар, шундый дөнья бит инде, теге человеку волк. Менә мондый җәмгыятьтә анда, әйтәм бит, анда барыбер дә хәлләр ничегрәк, анда муамәлә яхшы, анда бер-береңә иншалла дус, шулай бит, әйтәм бит, бер-береңә булышасың. Чөнки кардәшлек бар, чөнки сине дин берләштерә. Менә андый әйберне, андый җәмәгатьләрне төзү кирәк безгә, кирәк. Әлбәттә, кирәк, шулай бит. Ана асылда авыллар бар бит, кайда Белозериялар бар, Белозерия бар, мәсәлән, кайдан да тагында. Пензада урта лезен манда. Башкирия. Менә шунда улай, алар ничек итеп яшисез, якынча андагы моделне беләсез, аңлыйсыз, шулай бит. Алар бер җәмәгать булып анда шулай. Безнең авылларны карасаң, әйтәм бит, анда юк ул андый менә. Әйтәм бит, андый бердәмлек, ул әлбәттә бердәмлек иңелек нәрсәдә төзеләдер иманда, шулай бит. Чөнки иманың булса, иман ул кешене яхшылыкка өнди, шулай бит, иман. Һәм син күршеңә дә яхшылык телисең, шулай. Шуңа күрә бездә кызганыч янды юк. Андый безнең Татарстанда хәлләр бик мөшкилле, шулай бит. Бик мөшкилле хәлләр. Авыллар бетә бара, булган мәчетләр дә бикле, ябык, шулай бит. Яшьләр китеп бетә, яшь кеше мәчеткә килсә дә, эшли башласа да, ул анда озак яши алмый. Аңа халык аның турында бер нәрсә сөйли башлый, шулай бит. Аны бетерә, сүз белән юк итәләр. Менә шундый проблемалар бездә бар, андый күп күрдек без андый нәрсәләрне. Шуңа күрә кайчакта уйлыйсың да инде, татарның вакыты килер микән аның дисең. Вакыты булыр микән, килер микән аның вакыты, шулай бит. Нинди вакыт дигәндә, шулай чәчәк ату вакыты. Килер микән, булыр микән? Әллә без шушы дөньяда теге вакыт арасында, гасырлар арасында юк булырбыз микән, шулай бит. Әллә безгә каламы тарихыбыз белән генә менә булай горурланып утырырга. Тарихка карасаң яхшы, горурланырлык, сөенерлек вакыйгалар булган. Ләкин киләчәк
узган вакыт, узган хәлләр, ләкин киләчәк мөһимрәк безнең өчен, шулай бит. Менә киләчәктә нәрсә көтә безне? Безне, балаларны, менә шунысы әлбәттә мөһимрәк безне. Менә тагын теге уйлыйсың да инде, кеше бит инде ул нәрсә, ниндидер теге максат белән яшәргә тиешле, шулай бит. Омтылыш булырга тиешле. Хәтта хайванның да аның үзенең омтылышлары бар, шулай бит. Аны ашыйсы килә, аны вакыты килеп үршисе килә, аның һәм башка төрле теләкләре бар, шулай бит. Кешенең дә нәкъ шулай ук төрле максатлары булырга тиешле. Менә безнең халыкның зур максатлары нинди булыр микән? Уянып бетми әлбәттә. Әлегә максатлар дөньяви күпчелек, шулай бит. Әлеге хәзерге вакытта рух турында беркемгә дә уйламый. Жан турында бик азчылык кына уйлый, шулай бит. Карале, бу дөньядан соң, бу дөнья бетер, бер көн иншалла. Жаным калачак бит, шулай бит. Жан калачак, тән чери, тәнне җир йотар иншалла. Менә рух белән, минем җаным белән нәрсә булыр дип бик аз кеше генә нишли уйлый, кайгыра, шулай бит. Шуңа күрә аяк астында яткан ташка да карыйсың да, бу таштан хисап булмаячак, шулай бит. Бер яктан уйлыйсың, бу таш бик бәхетле икән дип, шулаймы? Теге Ан-Наба сүрәсендә Аллаһ Раббыбыз күрсәтә бит, әйтә бит, нәрсә әйтерләр ди, шулай бит, гөнаһлылар. Я лейтани кунту тураба диләр, диерләр ди. Шушы туфрак буласы иде. Туфрак буласы иде. Туфрактан аңардан хисап юк, таш юк. Таштан хисап нинди хисап? Кешедән хисап бар. Ләкин кешенең тормышы да ул нәрсә? Менә булай. Яхшылык белән, начарлык белән буталган, булганчыклар, шулай бөтенесе дә. Икенче яктан карасаң, кешегә бирелә җәннәткә керергә мөмкинчелек. Кеше җәннәткә керә ала. Ташка, бәлким шушы ташка аңа андый мөмкинчелек юк, шулай бит. Ул бу дөньяда булачак, ул бетәчәк. Таш ул андый ләззәтне татымас. Таш ул, шуңа күрә шундый фикерләр. Ләкин ахыр чиктә дә шулай дип уйлыйм, кеше булу хәерлерәк, яхшырактыр, шулай бит. Ничә уйлыйсыз? Кеше булу яхшыракмы, хәерлерәкме, таш булумы? Кеше булу әлбәттә, шулай бит. Ләкин аның өчен кеше булырга кирәк. Ва ахири дәгъвана валхамдулиллаһи раббил аламин. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح
حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Haqiqatda Allah subhanahu wa ta'ala barhambar ham suyukli Peygamberimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam ol Allah'ın kulu ham ilçisi. İmanның birinci şartı bulup peygamberlerge inanı tura. Peygamber ol Allah Teala'nın hükümlerin, emirlerin, haberlerin, tıyuların Allah'ın kullarına topşırı için Allah Teala bilen onun kulları arasında aradaşı sıfatında jiberilgen hem ahlakının barlık güzelliklerine iya bulgan zat. Peygamberler kişilerini Allah'a şirik kılı, putlarga tabunu kebik türlü adaşulardan kutkarıp, kişilerini dünya hem ahiret bəxtine eriştürü için jiberilgenler. Kişiler öz akılları bilen turu yolunu taba almaganга Allah Teala onlarga peygamberler jibergen. İң birinci kişi hem tevgi peygamber Adem aleyhisselam. Bizning peygamberimizning 5 sıfatı onu bütün peygamberlerden ayırıp tura. Birincisi bütün peygamberlerden faziletlerek yani üstünrek. İkincisi ol barlık kişilikке hem jinlerge jiberilgen. Üçüncüsü Hatemül Enbiya yani peygamberlerinin en songusu. Ondan sonra bütün peygamberler kilmeyecek. Dörtüncüsü ol barşa alemlerge rahmet bularak jiberilgen. Beşincisi onun şeriatı kıyametke kadar devam edecek. Peygamberimizin nesil nesepleri Peygamberimizin üzerinden alıp Hazreti İsmail aleyhisselam nesline tutaşkan Adnan'ga kadar bulgan nesil şılbarı. Hazreti Muhammed aleyhisselam, Abdullah, Abdülmuttalib, Haşim, Abdülmenaf, Kusay, Kilab, Murra, Ka'b, Lu'ay, Galib, Fihr, Malik, Nadir, Kinan, Huzeyme, Mudrika, İlyas, Müder, Nizar, Ma'ad, Adnan. Peygamberimizin en iyisi yağından nesil şılbarı Hazreti Muhammed aleyhisselam, Amine, Vahb, Abdülmenaf, Zühre, Kilab. Peygamberimizin Peygamberlerinin songusu bularak jiberilgen Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir kişilik üçün gene tugel barşa gallemlerge Allah'ın bir rahmeti bulup kildi. Dünya hem ahiret məslihətlərində hem qutulu yolun күрсәтүдә akılının şeği bulmagan zat. Kişilərinin yetişsizliklərin bitiru üçün məxluqlar bilen Allah Teala arasında aradaşı bularak jiberilgen peygamberlərinin en büyüğü, en yugarı bulganı bizning peygamberimiz Muhammed Mustafa aleyhisselam. Аңа kadar Allah Teala tarafından kişilikке jiberilgen peygamberlerinin kaybirleri ayrım bir kavimge, halkka, kaybirleri ayrım bir memleketke, ilge gine jiberilgen bulsa, ul aleyhisselam bütün kişilikke barşa yaratılgan can iyelerine şulay uk 18.000 gallemge Allah'ın rahmeti bularak jiberilgen. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke-i Mükerreme'de miladi boyunca 571. yılda Rabi'ul Evvel ayının 12. kişisinin tam vakitinde dünyaya geldi. Onun bu bəxtli tuğu bilen bütün kişili alemi kuyaş nuru şeşe başlaganday buldu. Kişilik köklerin
каплаган караңгылык һәм афәт болытлары таралып, кешелек сафлана һәм нурлана башлады. Пәйгамбәрләрнең соңгы буҗрасы булган пәйгамбәребез 40 яшенә җитеп, пәйгамбәрлек һәм шәригать иңдерелгәнче үк үзендә гадәттән тыш изгелек билгеләрен күрсәтте. Аллаһ ничек кушкан булса, шулай тугрылыклы бул дигән Аллаһ әмренә тулысынча ияргәнгә бөтен тормышында дөрестлек һәм тугрылыкның тере мисалы булды. Ул төрле күрсәтүдән һәм ялганнан ярак иде. Кеше кешене хөрмәт итмәгән, кеше кешегә ышанмаган бер дәврдә аңа һәркем ышанды, аны хөрмәт итте. Бәхәсле мәсьәләләрдә аның сүзенә һәм хөкеменә бердәм риза булырлар иде. Хәтта аның пәйгамбәрлегенә ышанмаган дошманнары да аның дөрестлек һәм тугрылык белән яшәвен, ялган белән килешмәвен кабул итәләр иде. Анда булган тиңсез әхлак һәм югары дәрәҗәне раслап, аны Мөхәммәд Әмин, ягъни ышанычлы Мөхәммәд дип атадылар. Шуннан да дөньяның бузыклык белән тулган бер дәврендә рәхмәт булып килгән Расулыбыз кешеләр табына торган путларны тармар итеп, алемне иман һәм ислам нуры белән караңгылыктан куткарып, кешелеккә дөнья һәм ахират бәхете ачкычларын бүләк итеп, чын мәдәният юлларын күрсәтеп калдырган. Менә бүген тарихны юлсыз рәвештә өйрәтүче кайбер кешеләр төркеме аның бөек дәрәҗәсен, әхлагын, кешелекне чыннан да коткаручы икәнлеген танырга мәҗбүр булдылар. Аның тарихка тәэсире һәм рухи көче алдында хайран калуларын яшерә алмадылар. Бөек ислам галиме Мөхәммәд Әсәд тарафыннан тәрҗемә ителгән бер әсәрдә мәшһүр инглиз фәлсәфәчесе Томас Карлейл әйтте: Хәзрәти Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям икейөзлелектән бөтенләй азат булганлыктан мин аны яратам дигән. Хәзрәти Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямны бәяләрлек бер үлчәү дә юк дигән. Ул үлчәнмәслек дәрәҗәдә авыр һәм бөек дигән. Мөселман булмаса да инсафлы кешеләр пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга шул кадәр хайран калып, хөрмәт күрсәткәч, аның өммәтенә аны ни кадәр яратып, ни кадәр хөрмәт итәргә тиешле булуын уйларга кирәк. Пәйгамбәрбез дөньяга килгәндә аңа кадәр килгән пәйгамбәрләр китергән шәригать хөкемнәреннән берни дә калмаган иде. Хаклык һәм хөкем безнең пәйгамбәрбезгә калды. Шуңа күрә пәйгамбәрбез бер вакыт Хәзрәти Умар радиллаһу анһуның кулында Тәврат битләрен күреп, моңа ризасызлыгын бетереп, сез дә яһудилар һәм насаралар кебек минем пәйгамбәрлегемнән, миңа иңдерелгән Коръәннән шикләнәсезме диде. Аллаһ белән ант итәм, үзенә Тәврат иңдерелгән Муса пәйгамбәр алейхиссалам хәзер яшәгән булса, миңа йөрүдән башка һичбер юл сайламас иде дип аңлатып биргән. Шуның өчен кыямәткә кадәр пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа алейхиссалату вассалам абруе һәм хөкеме генә үстен булачак. Пәйгамбәрбезне яхшылап белик. Бу галәмдәме яки моннан соңгы галәмдәме бөтен мәхлукларга Аллаһның рәхмәте итеп җибәрелгән пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямны яхшылап белү, аңлау һәм аңа чын өммәт булу белән генә шәрәфле, изгелекле һәм яхшы кеше булырга мөмкин. Пәйгамбәрбезне белмәгән, танымаган, сөймәгән кеше дөнья тормышында да, ахират тормышында да шәрәфле зат була алмас. Пәйгамбәрбезнең исеме Мөхәммәд алейхиссалам, әтисенең исеме Абдуллаһ, әнисенең исеме Әминә. Ана карынында 7 айлык булганда әтисе вафат була. Ул милади буенча 571 елда, хиҗри буенча Рабиул әүвәлнең 12 көнендә, милади буенча апрель аеның 20 дүшәмбе көненең таңында Мәккәдә туды. Туганда ул һичбер балага охшамый иде. Расуллык нуры күзне камаштырды. Аның тууы белән кешелек
үлеккә яңа бер бәхетле дәвер ачылды. Ул 4 яшенә кадәр сөт әнисе Халимәгә тапшырылды. Соңыннан үз гаиләсенә кайтарылды. 6 яшендә әнисе Әминә вафат булды. Дәү әтисе Абдулмутталиб аны үз гаиләсенә алды. Әмма әнисе вафат булып 2 ел үткәч, аңа 8 яшь булганда дәү әтисе дә вафат булды. Ул агасы Әбу Талиб янында калды. Пәйгамбәребезнең балалык һәм яшьлек вакытлары, буйдаклык һәм гаиләле чаклары бөтен тормышы һич кемгә насыйп булмаган өстенлек һәм камиллек белән үтте. 25 яшендә Хәдичә анабызга өйләнде. Һич бер вакыт путларга табынмады. Бала чактан ук аларны яратмый иде, сөйми иде. Хәзрәти Ибраһим алейхиссалам дине буенча Аллаһка гыйбадәт кыла иде. Вакыт Мәккә янындагы Хира тауына барып, Аллаһның кудрәте һәм бөеклеге турында уйланып, дуга һәм зикрдә булды. Көннәрдән бер көнне Хира мәгарәсенә кирип дуга һәм зикр кылганда, Аллаһның әмере белән Җибрил алейхиссалам пәйгамбәрлек вазифасын белдерергә килде. Кешелекнең коткаручысы Аллаһның сөйкле Хәзрәти Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва салламга укы диде. Пәйгамбәребез нәрсәне укыйм соң дигәч, Җибрил алейхиссалам укы дип кабатлады. Хәзрәти Мөхәммәд алейхиссалам да үз җавабын кабатлады. Аннан соң да Җибрил алейхиссалам пәйгамбәребезне тотып, мөбарәк күкрәген кысты. Шулай пәйгамбәребезгә мәгънәви эшчәнлек рухы бирелде. Пәйгамбәребез бөек бер мугҗиза белән кинәт укый башлады. Җибрил алейхиссалам 3нче тапкыр укы дип әйтте һәм шушы аятларны укыды. Иқра бисми раббикаллази халак. خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Ey Muhammed, hiç нәрсәне бар кылучы Раббың исеме белән Коръәнне укы. Ул кешене оешкан каннан бар кылды. Укы. Синең Раббың Аллаһы бик хөрмәтле ва юмарт. Ул Аллаһы каләм белән язуны өйрәтте, кешегә белмәгән нәрсәләрне өйрәтте диде. Шулай итеп Хәзрәти Мөхәммәд алейхиссаламга пәйгамбәрлек вазифасы бирелде. Коръәнни Кәрим 23 ел эчендә тулысынча иңдерелде. Пәйгамбәребез 13 ел дәвамында Мәккә халкын дингә өндәде. Ул зур мәшәкатьләр һәм газаплар күрде. Һәр нәрсәгә сабыр итеп, Аллаһның барлыгын һәм берлеген белдерергә тырышты. Шундан соң Мәдинә Мөнәввәрәгә һиҗрәт кылып күчеп китте. 10 ел анда расуллык вазифасын башкарды. Кешеләрне кешелеккә өйрәтеп, мәдәнияткә өндәде. Караңгы күңелләрне ислам нуры белән нурландырды. Шулай итеп вазифасын тәмамлады. 63 яшендә мәңгелек йортка күчте. Кешелек галәменә юл күрсәтүче буларак Коръән Кәримне һәм үзенең сөннәтен васыят итеп калдырды. Мактау сиңа, сәлам сиңа, эй Аллаһның илчесе. Сине чыннан да галәмнәр Раббысы үзе белгән һәм мактаган. Син рәхмәтән лил аләмин, ягъни барча галәмнәргә рәхмәт булып килдең. Син кешеләрнең һәм җиннәрнең пәйгамбәре, син Аллаһы Тәгаләнең ләүләк ләммә халактул афлак. Ягъни син булмасаң бер нәрсә дә бар кылмас идем дип әйтелгән заты. Син Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, менә шушы алдан әйтелгән әйберләрне һәрбер мөселман кешесенә белү кирәкле. Без үзебезнең безгә үрнәк булган Раббыбызның Хәбибе турында, аның яшәгән тормышы турында әлбәттә белергә һәм өйрәнергә тиешле. Гомумән, әгәр дә һәрберебездә bir утырып, бүгенге көндә әлхәмдүлилләh китаплар күп. Сира китабын, ягъни Расулыбыз алейхиссалату вассаламның тормышы турында
шушы маалыматны укысак, өйрәнсәк, алсак, безгә иншалла Коръәнне дә, Коръән аятларын да аңлавы күпкә җиңелрәк булачак, шулай бит. Шуңа күрә белик, Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам турында, аны яратыйк. Күп итеп, ничек итеп аны яратырга була? Әлбәттә, ул яшәгәнчә яшәү, аның кылган гамәлләрен, сөннәтен үтәү, һәм ничек итеп ул үзе дә әйтте, күп итеп миңа салаватлар әйтегез диде. Шуңа күрә бу Рабиул Аувал аенда мөхтәрәм җәмәгать айруша, аны булай да әйтергә башка айларда да кирәк, ләкин айруша без күп итеп салаватлар әйтергә тиешле Расулыбызга алейһиссалату вассалам. Шуңа күрә телебездән салаватлар төшмәсен, шулай икәнме? Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз бу кылган гамәл убудиятләребезне кабул итсен, бөтенебездән дә разый булсын. Ишеткән әйберләрне үзләрегезне, гаиләләрегезгә кайтып сөйләгез, һәм бигрәк тә балаларга һәм оныкларга. Аллаһумма салли аля саййидина Мухаммадин абдика ва расулика ан-набiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Sami'u ad-du'a. الحمد لله الحمد لله الحمد لله العزيز الغفار الكريم الستار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلموا تسليما. وقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.